Сәлеметсез, эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәт һәм Азнакайда зурлап Корбан гаетен уздырдылар. 6-да белгән 60-та балаларга янгын куркынычсызлыгы турында искәртәләр. Шимбә 9 июль көнне көндез 16 яшьлек кызның шәһәр күлендә юкка чыгуы турында хәбәр килә. Бу хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча баш идарәсе матбугат хезмәте хәбәр итә. Башлангыч мәгълүматлар буенча 6 үсмер, 4 егет һәм 2 кыз сукрә һәм яр буендагы металл корылмадан суга сикерәләр. Бер мизгелдә кызларның берсе сикерә һәм калыкмый. 3 сәгать 15 минуттан водолазлар батып үлгән кызның мәетен табалар. Гәүдә ярдан 10 метр ераклыкта, 5 метр тирәнлектә табыла һәм хокук саклау органнары хезмәткәрләренә тапшырыла. Үсмерләр койнырга ярамаган урында су кергән. 9 июльдә сәгать 11ләр тирәсендә Әлмәт районында Баграш авылында Кызыл Йолдыз урамында янгын була. Нәтиҗәдә эчендә автомобиль булган гараж һәм сарай яна. Бу хакта дәүләт янгын күзәтчелеге хәбәр итә. Янгын мәйданы 60 квадрат метр тәшкил итә. Сәбәбе электр җиһазларын урнаштыру һәм эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу. Янгынга каршы көрәш һәм аны булдырмый калу янгын күзәтчелеге хезмәте җилкәсендә. Быел илебезнең дәүләт янгын күзәтчелеге оешуга 95 ел тула. Әлеге федераль органнар янгын куркынычсызлыгы таләпләре үтәлешен контрольдә тоту буенча төрле чаралар оештыра һәм тормышка ашыра. Шундыйларның берсе ял лагерьларындагы балалар белән очрашу. Зурларның берәрсе төтен күрә икән, тиз арада килеп, крышканы ачып, кнопкага басырга кирәк. Нәкъ шушы вакыттан эвакуация башлана да. Солнечныйда ял итүче сабыйларга судагы, юлдагы, көнкүрештәге янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен искә төшерү берничә өлештән торды. Иң беренче эвакуацион чара узды. Күзәтчелек эшчәнлеге бүлеге инспекторы Илнур Хаҗиев балаларга эвакуацион чара уздыру мәсьәләсе буенча мәгълүмат җиткерде һәм бала чагаларга ничек эшләргә була, ничек дөрес итеп чыгарга кирәклеген аңлатты. Каждую смену в детских оздоровительных лагерях, функционирующих на территории. Һәр сменада Әлмәт районында эшләүче балалар лагерьларында янгын куркынычсызлыгын профилактикалау һәм кешеләрне эвакуацияләү буенча чаралар уздырабыз. Төп максат балаларда һәм хезмәткәрләрдә куркынычсыз тоту күнекмәләрен булдыру һәм практик яктан янгын чыккан очракта гамәлләр үтәлешен белү. И практической отработки действий в случае возникновения пожара. 19 һәм 20 отрядның балалары янгын сүндерү машинасында карады. Аның техник җиһазландырылуы белән танышты. Шулай ук лагерь кунаклары сабыйларга коткару машинасын күрсәтте һәм кешегә ярдәм кирәк булганда нинди эшләр үткәрүләре хакында сөйләп, коткару бригадасы йөртә торган зур металл кискеч кашы, махсус домкрат кебек башка инвентарь белән таныштырды. Бу бүгенге көнне бу занятие балалар чагалар белән үткәрәбез дип. Моны җәйге яллар алардан килеп җитте, ял итәләр матур иттереп. Ну, шул ял вакытында алар белән бернинди кайгы хәзрәт булмасын, шулар өчен алар белән занятие үткәрәбез. Аңлатабыз, нәрсә ярый ясарга, нәрсә ярамый. Чыннан да, әлеге күнекмәләр балалар өчен дә, зурлар өчен дә мөһим, чөнки тормышта гамәлләрнең дөрес үтәлешен белү гомерләр саклап калачак. Янгын чыгу турында сигналлар килү белән балалар куркып качарга түгел, ә оешкан рәвештә куркынычсыз зонага эвакуацияләнергә кирәк икәнне белеп үсүе кирәк. Не особенно про пожар. А мне понравилось, что нам раздадут листочки. Мне понравилось, как там вода выплёхивалась. Мне все понравилось. Мне тоже все понравилось. Лагерьда ял итүче балалар өчен очрашулар соңгысы түгел. 3-4 сменага килүчеләр дә үз күзләре белән янгын сүндерү машинасын күрә, коткаручыларның җиһазлары белән таныша һәм кызыксындырган сорауларын бирә алачак. Бөтен дөнья мөселманнары ислам диненең иң изге һәм иң мөкатдәс бәйрәмнәренең берсе булган Корбан бәйрәмен быел 9 июльдә билгеләп үттеләр. Әлмәт районы мәчетләрендә дә гает намазы укылды. Төп тантананы безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Әлмәт шәһәренең Ризадин Фәхреддин исемендәге үзәк мәчетендә төзекләндерү эшләре алып бару сәбәпле быел да Корбан бәйрәменең гает намазы саф һавада шәһәребезнең Ална стадионында үтә. Бәйрәм Коръән аятлары уку белән башланып китте. Әлмәт районының имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сыңгатуллин Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин исеменнән әлмәтлеләрне тәбрикләде һәм бәйрәм вәгазы белән чыгыш ясады. Ул Корбан бәйрәменең тарихына тукталып китте. Ибраһим һәм аның улы Исмагыйль пәйгамбәрләр тормышыннан мисаллар китерде. Корбан бәйрәменең хикмәтләрен аңлатып китте. Корбанның хикмәтләреннән ул мусульманнарның бердәмлеге, ул мусульманнарның берсе-берсенә карата ярдәм кулларын сузу, ул мусульманнарның берсе-берсенең хәлен белү, туганнар үз җепсилләрен арттыру, шуңа күрә
Allah subhanahu wa ta'alaga yakınayı. Вағазның ахырында Исмаил хәзрәт Татнефть компаниясына һәм Әлмәт районы җитәкчелегенә Әлмәт мөхтәсибәтенә һәрдаим ярдәм итеп барлык башлангычларны тормышка ашырган өчен рәхмәтләрен җиткерде. Тәбрикләүләрдән соң җәмәгать белән 2 рәкъәт гаит намазы укылды, тәкбирләр әйтелеп, илебез, республикабыз һәм шәһәребез иминлеге өчен дугалар кылынды. 9 июль көнне гаит намазыннан соң әлмәтләр корбан чалу урынына юнәлделәр. Әлеге йоланы башкаручыларны Энҗи Хасан шында күзәтте. Сүз аңа. Гаит намазыннан соң барлык теләүчеләр шәһәр хакимияте тарафыннан бушлай бирелгән автобусларда корбан чалу урынына юнәлде. Татнефть компаниясе районыбыз хакимияте җитәкчелеге тырышлыгы белән Әлмәт шәһәрендә күп еллар дәвамында корбан чалу өчен махсус урын оештырыла. Her yılını özümüzün yardımımızı gösteriyoruz. Ben bu şalatıran plakatlarını bütünsün biz yasadık indi. Birge administrasiya bilen birge bütün kişiler jıyılıp şunda mene bit hazır халык келіп чала урыны бар. Мындай хәл менә мен әйтәләр инде Татарстанда бер җирдә юк, чөнки шулай менә организован эшләп бит. Шуның өчен менә минем фикер буенча бу халык өчен бик җайлы инде. Менә шалатыранлар бар, илә торган нитәсе бар, чалучылар барсы да бар. Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нугуманов та һәр елны корбан чалу йоласын башкара. Это день, когда действительно приносится жертва во имя Аллаха от Бу көнне Аллаһ ризалыгы өчен мусульманнар корбан чала. Бүген мин үз гаиләмнән, улым, кызым һәм тормыш иптәшем исеменнән корбан чалдым. Бу безнең һәр ел үткәрелә торган гадәт. Бу һәрбер мусульманның үтәлергә тиешле вазифасы һәм корбан ите хәйриячелеккә кулланырга тиеш. Мясо курбана, то есть вот эта жертва, это ни в коем случае не там для пропитания, да, это в первую очередь мясо, которое должно пойти на благотворительность. Корбан чалырга килгән әлмәтлеләр тудырылган мөмкинлекләрдән бик канәгать калуларын белдерделәр. Менә корбан чалырга дип килдек, бик әйбәт иттереп оештырганнар. Алырга да була, суючылар да була. Ну, корбанны чалгачтан инде мәҗлес, әз генә мәҗлес җыярга мәҗлес. Аннар инде туганнарыма тараткаларга шундый исәбебез белән килдек инде. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен корбанны чалып, Аллаһ Тәгалә кабул кылсын дип килдек. Быел корбан чалу өчен тикшерү үткән 1100 баш сарык сатуга кертелде. Әлмәт дәүләт ветеринария оешмасы җитәкчесе, баш ветеринар табиб Реваль Мөхәммәтҗанов сүзләренчә, тирлек республикабызның якын тирә районнарыннан гына китерелде. Һәм әлеге мәйданнан тыш быел сарыклар Тәскирә мәчете территориясендә дә сатылды. Әлмәтлеләр корбанлыкларын чалгач, үзләреннән мәдрәсә шәкертләре эчендә өлеш чыгарырга ашыктылар. Моның өчен Әлмәт мөхтәсибәте тарафыннан махсус ит кабул итү урыны булдырылган иде. 10 июль көнне Корбан бәйрәменә багышланган чаралар шәһәребезнең паркында дәвам итте. Әлмәтлеләрнең күңелле ял итүләрен безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Әлмәт шәһәрендә Ураза һәм Корбан бәйрәме шәһәр паркында күп еллар дәвамында оештырыла. Бу елда эссе һәм җылы көндә бәйрәмгә килүчеләр шактый күп иде. Чараны Әлмәт районы имам мөхтәсибе урынбасары Илгиз хәзрәт Насибуллин әлмәтлеләрне бәйрәм белән тәбрикләп ачып җибәрде. Ул әлеге бәйрәмнең кешеләрне малларыннан өлеш чыгарып, Аллаһ юлында корбан итәргә өйрәтүен ассызыклады. Шулай ук районыбыз хакимияте шәһәр паркы һәм Ансар хәйрия фондына бу гаилә бәйрәмен оештыруда ярдәм иткән өчен рәхмәтләрен җиткерде. Бәйрәмгә килгән әлмәтлеләрне кайнар плов белән сыйладылар. Быел моның өчен 1000-нән артык порция әзерләнде. Шулай ук балалар төрле уеннарда, викториналарда катнашып, баллы бүләкләргә һәм аттракционнарга, билетларга ия булдылар. Мин гомер буе Әлмәттә тордым. Хәзер почти 5 ел торам Казанда. Менә бу бәйрәм өчен кайттым, специально кайттым бәйрәмгә. Шундый күңелле, паркыбыз матур, монда зур бәйрәмгә җыелган халыкны кунак иттеләр, пловлар алып килгәннәр, концертлар күрсәтәләр. Шулай ук Әлмәт мөхтәсибәте һәм Ансар хәйрия фонды тарафыннан мөмкинлекләре чикле һәм күрмәүчеләр өчен Ассул кафесында да бәйрәм табыны әзерләнде. Монда 80-гә якын кеше корбан итеннән әзерләнгән тәм-томнар авыз итте. Сукырлар оешмасыннан, инвалидлар оешмасыннан шәһәребездән җыелдык шушы корбан ашына. Бик зур рәхмәт безнең чакырганнарга.
безне хөрмәт иткәнгә. Чара республикабыз һәм районыбыз үсеше өчен дуга кылу белән тәмамланды. Ислам дөньясында иң олы мүбәрәк бәйрәмнәрнең берсен Азнакайда да олылап үткәрделәр. Алия Бәйрәмалова дәвам итә. Бәйрәм намазы тамамланганнан соң Азнакайлар корбан чалуга киреште. Аның өчен бирүдә махсус мәйданчык булдырылган. Бирегә кешеләр гаиләләре белән килгән. Оныкларга ел багышлап, үзебезгә балаларга багышлап елда корбан чалдырабыз. Алдан әзерләнергә тырышабыз инде. Календарьлардан да укыйм, дини китаплардан да укыйм. Ничек итеп аны уздырырга, нидә дугалар кылырга, һәм ничек дәрес була икәнен кат-кат укып чыгам. Һәр елны корбан чалдырабыз. Бик шат, монда бик урын әйбәт. Оештыручылар сүзләренчә, корбан чалучылар саны елдан-ел арта. Азнакайда бу көнне 300ләп корбан чалынды. Азнакай районында 50дән артык мәчет бар. Аларның һәрберсендә гает намазы укылды. Бәйрәм шәһәр стадионында дәвам итте. Рәт-рәт булып төзелгән мул өстәлләр артында мәчет мәдрәсәләргә йөрүче абый-апалар, авыл имамнары, мөмкинлекләре шикләнгән ярдәмгә мохтаҗ гаиләләр җыелган иде. Алар шулай ук Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сингатуллин вәгызьләрен, Дамир Сабиров чыгышларын тыңлый алдылар. Азнакай тарихында инде мондый ашлар күптәнге күркәм гадәт. Пандемия сәбәплегенә мәҗлес 2 ел үткәрелми тора. Озак көткән кичәгә 2000дән артык кеше килгән иде. Дөньяларыбыз шулай түгәрәк булсын. Бөтен халык исән сау сәламәт килеш. Шулай итеп гаит бәйрәмнәрен үткәрергә язсын һәр елны. Бергәләп. Шәһәрнең юбилейный стадионда узган хәйрия ашы өчен район җитәкчеләре корбан итеп 2 сыер чалган. Инде безнең ниятебез бар иде, шушы үзебезнең стадионда да бөтен халыкны җыеп, бергәләп, шушы корбан бәйрәмен үткәрербез дип Аллага шөкер, андый көн килеп җитте. Алия Бәйрәмалова, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Алия Бәйрәмалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.